6'dan soң ашамим деген қыз котлетni ішіп кенә җибәргән дип. Сәлам дуслар, ТНТВ телеканалында тәмле креш тапшыруы һәм без башлыйбыз. Бездә кунакта бүген яшь дип әйтсәк тә була, талантлы башкаручыларыбыз, җырчыларыбыз, икесе дә Башкортстанның күрше шәһәрләреннән генә. Берсе Туймазы булса, берсе Октябрьскийдан, укыганнар бер группада, җырлаганнар бер хорда. Һәм хәзерге ярар инде җырласыннар. Һәм хәзерге көндә дә бергә иҗатташ дуслыкта булучы Роберт Ямгуров һәм Азалия Зиннәт. Сәлам Роберт, сәлам Азалия. Сәлам. Я нәрсә алып килдегез? Сез иншалла бигрәксез. Әйтик, шундый галантлылар. Бигрәк озак күрешмәдек. Мин Робертның бүләген күрмим, синең бүләгеңне күрәм. Бүген мин 3 бүләк алып килдем. Так. Беренчесе китап. Беренчесе иң яхшы бүләк ул китап. Бу китап сезнең өчен була. Минем өченме? Һәм мин сезгә алып килдем сезнең музеегызга. Шундый җылы, матур минем йөрәгемне. Ул сезнең аш бүлмәсен һәр вакыт җылытып торсын. Ай, амин, шулай булсын, Азалия, рәхмәт. Һәм өченче бүләк. Ул шундый талисман бүләге. Бу Купидон. Бу фәрештә. Фәрештә. Рәхмәт, Азалия. Шундый бүләкләр ишәү. Син бүләк биреп тормасаң да булыр. Сез ничә инде? Мен сиңа Мулла Нур Вахитовның башы. Шучу. Шотка сиңа шундай, понял? Башкортстан балы. Это сиңа булат. Сиңа булат. Потом аңладасың инде өйгә. Да, бу мында. Роберт Ямгуровның әле кичәгә чыккан диски. Әллә акчан чыккан бит инде. Так, мин сездән монда кофе иштем, әйме? Стаканнарыгыз бик бәләкәй. Сезгә менә стакан. Икәү. Бу синнән дә уздыра, кара. Синнән дә уздырды. Берәү, икәү, өчәү. Ну, мен бу пакет сиңа. Пакеты белән бишәү. Бик зур рәхмәт, бүләкләрегез инде үз урыннарын алырлар. Безнең бүгенге музеебыздан әйткәнемчә бал белән китап кала монда миңа. Чашка. Да. Купидон. Һәм дә йөрәк. Безнең менә бу музеебызда урын ачыклар. Зур рәхмәт. Я, җегетләр, кызлар, бүләкләрегез өчен тагын бер зур рәхмәт. Ләкин бүләк белән генә эш бармый бүген. Бүген сезгә эшләргә туры киләчәк. Ягъни, алас кулызлап пычак, нәрсәдер әзерләйсез. Менә инде безнең күреп торган ингредиентлар бүген монда. Балык, Сөләйман балыгы диләр. Шул балыктан нәрсәдер әзерләргә кирәк. Монысы бер. Икенчедән күреп торасыз, бар монда брокколи, бар помидор, әфлисун, лимон, кишер, татлы борыч, суган, Грейпфрут та бар. Бар ди монда. Һәм хәтта шпинат яфраклары да бар. Менә шулардан берәр төрле салат, яисә ул ингредиентларны шул балыкка истәп нәрсәдер әзерли аласыз. Я, кем нәрсә әзерләргә җыена? Әдә Роберттан башлый, без аңа фора бирергә тиешне син. Кызларга, инде синдә шигем юк. В общем, бүген әзерлим балык, Шикелеш. Юк, шикелеш түгел инде. Аны пешерәбез. Аннан соң Суда пешерәсез? Юк, суда пешермибез. Хәр, шусы беражу. Табада кыздырабыз. Аннан соң кызган балыкны тарелкага тизеп куябыз. Аннан соң инде гарнир була безнең Макарон той. Вермишель. Итальянский паста. Шул тукмаш инде дуслар. Теге менә мондай узын, шул паста дип җитәр инде. Аларда паста, бездә тукмаш. Рәхмәт. Салат балык та була. Но балыкны мариновать итеп куям. Барысы да булачак. Ну, почти. Я, Азалия. Миңа шундый тигән. Бик авыр сиңа, син инде хәзер берничектә пасталарны куллана алмаячаксың. Балыктан нәрсәдер әзерләячәксең. Мин дә Италиядан бик ерак кына китмим. Италия тирәсендә буласың. Италия тирәсендә дә булам. Эшләгәндә Италия тирәсендә? Мин ясыйм балыкның стейкны, аны кыздырабыз табада. Күкмара табаларында. Әзрәк кенә кыздырабыз, аннары без аны духовкада пешерәбез. Һәм аның өчен тәмле
şpinatlı, slivkalı Aye. soğus yasayız. Alabilirsin. Demek balıkni oshirishapmiz biz sous bilan. Şpinatlı, Slivichni süt üstü. süt Süt üstü üstü şpinatlı şpinatlı, sous. sous. Kamili sous bilan. Bunisi muhim moment. Yaxshi bersin. Xudo ham salat. Hem salat ol shunday motor, hem joyli g'nasi. Foydali. Vitaminli. Ayo shunday жылы salat. O İsmi anın malat. Onun Talat. balıkның ismi Azalya, salatның Zinnet. Oh. Azalya balığı bilen zinnet salatlar aşısı var iken. Ne dersin Ayy. sizge? Uğuşlar. Rahmat. Sizge yardıma kileşek. Bugün bizim tapşırığımızın general sponsoru bolgan. Yaratkan sponsorumuz Kukmara Metal Savut Bazavodu Aşık Aksionerlik Jamiyetinden әлеге iskitkeş tabalar. Kukmara Saudiya markası vaqt bilan sınalgan savut sabah. Germaniya texnologiyasi bo'yicha Rossiyada yetishtiriladi. O'ng'aylik uchun әлеге zamonaviy savut sabahni siz do'stlar internet kibitashada olirga mumkinsiz. Hem tağın dostlar sizning e'tiboringizni bir narsaga yo'naltmoqchi bo'laman. Kukmara tabalarini olganda qarag'iz, har taba ostida, har anın produksiyasi ostida Kukmara Saudiya markasi uyilib yozilgan. Oling'iz baratik sifatli shep Kukmara tabalarini. İndi işni başlara kerak, yegiz. Narsadan ish boshlarsiz, narsadan tutqanasiz. Balıkны şislar tapsın. Öyle şey startlara bilasizmi? Yeah. Uma aytganda siz azirlarga yaratasizmi? Azirlar yaratsangiz, narsalar kerak Yaratan. azirlarga yaratasizmi? Yaratan. Ishla. Ishli, sile. Men вообще bil Sen ne dersin? menmi? Men вообще bitminde училищедан 15 yaşda bitminde chap ketganidan İdene общежитиеда turdim. To'y tarafdagi. Bu studentskiy ortda Ishlasing. shunda uyrendim endi pishirga. Iratda kimlar? Kurshi bo'lmadagi yigitlar, qizlar. Qizlar endi ichingda yigitlar вообще birda bizning Şey bilmaylardi. endi Irakda muzikantlar. конечно. Sen eng yaxshi kelib shotir Amirat. Firmenный rizq ne deyalaysan? Benimmi? Borsh. Robert Yamgurovcha borsh. Men borsh asirlagan yigitlarga chetkir seyra qarayman. Ne, смысле? Otlovlar rizq kibik deyiladi menga. Mana ne, mana men yaratan borshimga azarlayim. Shigirni o'zing. Всё, поджаркалар яссам. Поджаркалар bilan. Да. Azalya. Azalya balıqni tuğmay başladı. Başladım. Ko'proq it yaratasizmi, baliq yaratasizmi? Ko'proq balıkны yaratam. Ko'proq baliq. Hem Hazretlaringizdagi itni yaratam endi. Sredizemnomorskiy diyeta deb. Itni da oshayım. Itni oshaysan? Ayya. Bir tegizrak. Itni da oshayım, balıkны da oshayım. Tovuq hamda kurkaytin itga sanaysanmi? Kunjarani itga sanamıyoruz. Sanmıyorum. O bit shunday tamli. Itler Tovuğu mu kurkasi mi? kurkasi da tamli, tavuğu da tamli. Tavuqdan da, kurkadan da Elleşet hazırlab bo'la. Rizqlarni. Rizqlarni hazırlab bo'la. Baliq generatsiyonunda mana otnaga ish bor deb kelaman. Ayy. Ja, bishilikinning nechasi baliq, nechasi it deganda. 50-50. 50 yarar. İş gün yarım balık, iş gün yarım... Yok, iş gün balık, iş gün it, bir gün yağ. Gümmen, bitqa. Ko'pincha shaytamna Azalya, buysunlari nafis. Yirimallov fitnessga, tam ekan u diyeta deb aytadi. No, shunaqsa. O'zgarishlar bor, tik yaxshi yoqqagina, bor o'ng'ay yoqqagina. Rahmat. Ya siri nida? Silayindi mana qizlar qarab turalarında. Yozib bitak. Narsa aytar ekan. Men yaratam ko'p asharga. Ham tamli asharga. Oldi. Ko'p ashab bo'la, agar shu rizqlar durust etib yasalgan. Hazırlangan bo'lsa. Hazırlangan. Agar da sen mesela nima? Durust etib, yerine yetkirib, bir shilak mantı yesib pilman hazırlasang, No. kun so'rashasida bir narsa bo'lmaydi. Balayda kun söyleyeceğim, tazarım bitmeyin. Ben başka tazarım. Parodalarsan ona hesap tazarım. Bilme, başkırt parodalar. Oğlum. Siz indi ikiniz de o'sgansiz, kurshib.
Şəhərlərdə. Әйе. Aytganimcha Tuymazı bilan Oktyabrskiy oralari necha chaqirim? 20 kilometr. Demak, siz bitni bo'lib chiqa bir konsertlarda, sho'rolarda ishtirokchikansiz, qachondir bola chaqdan jirdingizmi? Әйе. Shirashadingizmi? Kunda ishladingizmi? O, Robert, Azariya. Kстати, aytasiz kelar, biz Qozong'arga kelgach, сөйләшә башладык. Аңаршы просто привет. Салам. Хәлләр бетте. Ani өчен siz bilan Qozonga kelgachgina oralasha boshladingiz, chunki ular kirganlar o'qirga bir Институт. Университет. bir gruppaga, Әйе. bir o'qituvchiga, Bir o'qituvchiga. Venera, Ахатовнаga. Aniyevaga. O'quv davrida sizda kimdashlik bo'ldimi, yo'qmi siz? Kelisincha bir-biringizni yordamlashib turdingizmi? Yo'q, biz uch mushketyor kibik yurdik. Kimni uchinchisi? Munir Rahimov. Munir. Sizni turda edimi, yosh mushketyor deb. Әйе, бездән торда иде ул. Уч Qaysiz mushketyor. Atos? Портос. Partos, silkim rolida. Мен Азалия булды. Deyilsa Konstansiya. Констанция. Bakın. Mana baliq endi azir deyardik, oshasam bo'lamaydi buni. Tilesen aşağıyım. Qiz kishilar endi ko'rinib turadi, big tez ham big usta baliqni chistart qilib qo'ydilar. Do'stlar, bizning ish boshlanib ketdi. Mana bu boshlig'ini deb aytaylik kerak. Baliqlar chistartilgan, endi bilmayman, qisqichlar bilan tutib olar. Qilchiqlarin. Robert молодец. So'rab bitirni qancha deyapsizmi? Ya, oldagi stadiya. Yartısın qizdiramiz, yartısın marinovat etamiz. Mana bu tobalarni beramiz sizga, pishirga, qizdirib, adreslarga ol. Sen zo'rroq kerak. Kerakmi? Bu şerede mi? Qabzib bergaman, albatta qabzam. Aydagiz, siylagizlar bizga ham bola shaqsaqonda necha yoshda jirli boshladik, aytashib. Men bola shaqqa kuzgi qoshna bosib, endi jirlidirim deb aytalar. Senda shay bo'ldimi? Konkurslar, festivallar. Фестивальлар, международный конкурслар. Мен балашақтан вокальный ансамбльда жүргенмін. Ансамбльнің исімі нешек? Солнышко исімде. Солнышко, яшқа түгел енді, солнышко деп енді. Орысша исімі, орысша исімі. Орысша солнышко булар. Так, әйе. Давай qo'yamiz. Sıyık may mı? Zeytin mayı. Bu нәрсе зейтун ме? Salatlарға нәрсе қолданасың өзің әдетте? Зейтин майы ма? Зейтун Sıyık may mı? Зейтун. Сен құман пішіргенде тіге қоп қалайсың айтар бейт, қатын қыз ғаратта есі пішіргенде Qop qalay. ғаратта. Не үшін қатын қыздар пішірген, мен шынды қошамдар. Сен келарынан енді пішіріп тамақлары туқ бұла. Енді пішіргенде ашысың, сен иксін бұтадың мұны бірге? Әйе, бұтадым. Бойынды яңа рецепт тұры. Сıyık may білен зейтин майын бұлғата тұрған. Зейтун майынан горечі бар. Әйе, біраз ғана? Әйе, біраз ғана. Аны нейтрализовать еттерге керек Сıyık may. сыйық май білен. Аңладың ба? Роберт, есіңде қалды? Всё, я уже Сен сұрадым? Әйе, Ашырғанда пішіргенде қап қалайсың біраз? қап қалдым. Или өзіңді бай, тоқта азалі ярамай. Қап қалдым. 80% табаға, 20% ауызға. Қалған пішіп шыққан 80% қонақтарға, Қонақларға, туғандарға, әйе. Мәшеттер асырамайсың мы? Үйде, қазір бет мода бар шынды қыздар. Бәлі кейгені. Менің бар, конечно. Попугай? Жоқ, менің бар. Ташлақа. Писей менің Бақа, бар. Писей. Но ол... Аны ісіне айтырға ярай ма? Боня есімде. Боня? Ол біздің... Ғайле ағзасы? Ғайле біздің... Бір ағзасы? Бір ағзасы, әйе. Ол қойда тұрасың өзіңізде? Әйе, әпенеде. Әпенер білін? Bu bizning ishlami yo'qmi? Bismillahirrahmanirrahim. Robert, sündürmezsen gelişte yok. Men sundurmadim ana. 9'ga qo'yaylik. Sen 9'a qo'ygan şoğulda 9'a qo'yadi. Yo'q. Umuman siz o'qigan vaqtda endi kundashlik bor emi, yo'q edimi kundashlik? Yo'q. Bu bizning pasta bo'la endi. Anladın mı? Tege tıkmaşını at anlam. Ay, to'qma shay. Atızı aşağı gayratasın mı? Әйе. Ha? Әзірек қана. Azrak ne? Nerede yaratamiz? Onu şahısın tesisini barba qalısız. Agar da belki şekildigiz değil. Oş bilen silahlar diye oşı bit tızını işisin, oşusun mu? Oy, tamaq toq men oşamayım dikkan. Мен әзірек... Мен тұзны
Регли кулланмыйсың. Әйе. Ни өчен? Чөнки тоз Чөнки төс ул организмда организмны суны күбәя арттыра. Суны саклый. Сезгә дә калды Булат, достар. Шуңа күрә бик тозлы әйберләр яраткан кешеләргә әгәр дә диета хакында уйлансагыз, туз нормасын киметергә кирәк. Достар, Роберт, әгәр дә Азали безнең Азали туктап, әйдә ярдәм итәм. Ярдәм ит, пожалуйста. Мотор итеп тот. Син мотор итеп, мин тоттырам, я. Азали кияүдә түгел. Син безнең өйләнгән. Ничә ел өйләнгәнгә синең? 6 ел, әйе. Һәм сезнең үсеп килә кечкенә генә бер нәни генә кызыгы. Кызыбыз Эмилия дип куштык. Исемен кем сайлады? Бергә, атын белән бергә сайладык. Мода шоукымына иярүме? Юк, модадан түгел. Без 12 елда как раз Евровидение, юк, 13 елда как раз Евровидение караган идек. Анда как раз беренче урын Эмили 50 Cent. Юк, Форестер эме? Эмили Форстер. Эмили Клаустер. Ну, не var, әйе. Вот, шуңардан Эмили дип куштык. Башта Эмилиана дип уйлаган идек. Аннан соң Эмилия дип куштык. Ямгурова Эмилия Робертовна. Әтиәниләр ничек карады? Алар каршы килмәделәр. Каршы түгел? Юк, каршы килмәделәр. Балагы сүз үстерәсе, исемен дә сез куштык. Конечно, да. Достар, әле генә менә Азалия балыкның бер өлешен майдан алып куйды, майсыз табага. Һәм нәрсә шешәнде бу? Әзрәк мәсү салат. Бу аның рецептын беләм, ул ничәтер сирен әйтмәй икән. Бераз гына су салдык та. Хәзер без аны духовкага Озатабыз. Озатабыз. Ничә секундка? 5 минутка. 5 минут. $200 градуста 200 градуска 5 минутка. 5 минут. Я, Роберт, синең өчен барам, нәрсә эшлисең? Бара, менә балык инде Бераз гына кызды. кыздырдым. Бөтенсен кыздырып бетермисеңме? Юк, моны һәр салатка кушабыз, бу һәр мариновать итәбез аны. Маринатлана. Да. Роберт, син хәзер маринад әзерләп торасың. Әйе. Аның өчен сиңа таба кирәк булачакмы? Әле табалар сезгә кирәкме безнең? Бу миңа таба кирәк булыр әле. Достар, без синең белән монда нинди эш барганын, нәрсә кызганын, нәрсәнең пешкәнен күрербез берничә минуттан. Хәзергә FMTV телеканалында тәмле краш тапшыруында реклама. Хәзер инде без соуска күчәбез. Әйдә, соуска күчеп, менә үзең Май. күпме кирәк? Градусын куерсың, я. Соевый соус и бальзамический уксус. Әйдә, Маринад. бергә куш. Әйе, бергә кушабыз. Маринад ясыйбыз. Белеп эшлисеңдер дип уйлыйм. Кара, Роберт, синең бер кызыклы ягың бар икән, әйме? Инде. Син филләр сыннары коллекциялисең икән. Да. Ничә филең бар синең хәзерге вакытта? Робертның инде филләр бар. Ничә? Бер 25 бардыр. 5 фил. Размерлар бәрекеләре, зурлары да бар. Иң зурысы күпме? Примерно мындай. Мин теге большой әле алган юк. Зур фил алган. Юк әле. Бу нәрсә белән бәйле каян чыкты? Ни өчен дә менә филләр җыясың? Белмим. Бу каян башланды соң? Нәрсәләр башлангыч булгандыр бит теге этәргеч. Туктай, үлетер. Азали бу вакытта дуслар, карагыз әле. Шпинат яфракларын ак майдагы. Әйе. Ак май салып дилсәргә табаган. Шпинатлар тутырды да, буларны нәрсә эшләмәкче була, белмим. Белеп эшлидер дип ышанасы килә. Без аны яндырабыз инде. Яндырасыз, аңлашылды. Сарымсак белән. Робертның мауга утырында без сөйләшеп алдык. Филләр белән мауга икән җигет. Азалия безнең экстремал кыз. Әйе, Экстрем ярата. Яратам. Күптән түгел парашют белән сикергә. 3000 километр дигән безнең метрдан, 3000 метрдан. 3 километр. Бу 3 километр бая кашыкка бардым. Мензелинскидан. Мензеләнең аэроклубы. Әйе, шундый яхшы, иң яхшы аэроклуб безнең Татарстанның Мензеләсендә. Мензеләсендә. Я. Ничегрәк? Адреналинның каян чыкканын белдеңме? Шундый рәхәт булды. Сиңа бүләк итләрме стриптизга хәзер бит мода? Юк. Минем шундый хыялым бар иде. Әйе, күптән хыялым бар иде һәм минем дусларым мине чакырдылар. Кичәнек миңа шалтыраттылар, әйтәләр. Азалия, без иртәгә китәбез парашюттан.
Сикерге. Сикерге. Әйдә безнең белән. Һәм Син инде. Мин әйдәгез. Бардым да сикердем. Шундый рәхәт булды, дуслар. Мен айтсам, мен башта кіріп қарарым статистиканы. Һәр сикергән парашютистның парашюты Мин аны ойламадым. Ачылмый-ма дип әйе. Шуңа күрә Сикердем дә инде. шундый җайлы сикерү булды бу. Анда башта инструктор үткәрәләр мисен? Әйе, үткәрәләр инструктор. Шундый рәхәт һәм мәгънәле инструкторлар. Әйе. Без бит кырга төштек. Әйе, парашют белән. Парашют. Хәзер минем икенче хыялым Суга төшү. диңгезгә төшәргә. Парашют беләнме? Парашют белән. Дубайда. Андан чик диңгезгә төшәләрсең, аңламадым. Диңгез үстеннән алар төшәләр. Вертолеттан ишалар башта. Ишалар, аннары алар төшәләр һәм плавно итеп, әкрен итеп берегка. Шулайрак аңлашылды. Роберт, ау! Синең Мен монда. эшләрең бара. Evet, Allah'a şükür. Hadi biz azgina pomidorunu kızdırıp alırız. Перец, борщ kızdırıp alırız azgina. Украшение кылып балайын да. Biraz бизисің. Әйе. Біздің бүгін арсы бөлмесінде достар шынықта бек қызық. Мен қарап тұрамын. Хаман қыздырып өтір алмадық біз. Шпинатты фрақтарын. Қыздырамыз қызы. Олар хаман арта. Қызамын да аның. Бір шаршаны бар ма аның? Шпинатлы соус. Азалия, жанықайым бір помидор берәлі, менікі бітті. Помидор, атмағыр әйеме, бір өт. Бөрік. Құлынаға. Опа! Все, evet. Достар шабылды бұл. Қара сен спорт деген, сен спорт білен шығыланасың түгіміз. Шүгрәнем. 3 тапқыр атынаға фитнес қайры дегенлері. Шулай мен кім сен Бек аз еткенлері ме? Журналда оқыдым. Сені тұрда. Азалия деген журналда. Атта шабам. Атта шаба. Йога белән катнашам. Йога белән шөгыльләнә. Шөгыльләнәм. Зурдыйыз белән шөгыльләнәм. Каян вакыт табасың? Син бит әле педагогика фәннәре кандидаты да икәнсең бит син. Кайчан өлгердең? Укытасың бара җирдә? Укытам. Кайда укытасың? Казан дәүләт мәдәният һәм Сәнгать. сәнгать университетында. Син кем хәзер димәк? Басын. Мин кандидат педагогических наук. Кандидат. Доктор буласың. Мусың бер кайчан баштадасың да анасы. Allah birsə. Алла дурса. Эшлим. Bu işte, bu yönelişte. Роберт, син ниләр кыланасың, ниләр эшлисең? Җырлаудан тыш. Жырлап кына елем әлі бака. Җырлап кына? Әлегә бая эш җитәрлек. Җитәрлек, Аллаһа шөкер. Тормыш чишәгендә белән шөгыльләнәсең, хатының. Бала белән әле иде. Бала кечкенә. Кичкенә инде 2 яшь. Абылай буш вакытында фото белән шөгыльләнә. Фото төшерү белән. Фото төшерү белән шөгыльләнә. Хәзер бит инде бик җайлы. Теләсә кайсы фотоаппаратны аласың да, анда автоматикага килисең да, шалып. Yok. Büyük profesyonel. Әзрәк кенә моны булай һаваны бирәде. Мине дуслар монда бүген бөтенләй куып чыгаралар, икесе дә. Мин ризансы, шиктәдә басып торырга иң мөһиме тәмлегенә булсын. Һәм безгә дә балыкның бер өлеше. Исене мисгә әйтергә атканмын. Әйе. Роберт һәм Азалия. Бүген киләчәк монда белгеч. Тагын берничә минуттан. Һәм ул сезнең ризыкларны куып карап, кайсыгызныкы тәмле, кайсыгызныкы әйбәт дип әйтәчәк. Әйдәгез. Башта аңар шәһәр безнең белән Әйтте. татар җыры хакында. Әйе. Татар җыры сәвәндә сез икегез дә бер кино түгел, әлбәттә инде фәлән елларда. Син әле узган елны гына. Әйе. Ел ачыш номинациясында алтын барсы булдың, шулай бит? Роберт аңар инде бер 5 ел узды инде аңарда. 4 ел. 4 ел элек. 4 ел була. Татар җыры фестивалендә алтын барс сыны белән бүләкләнгән. Ел ачыш номинациясында. Да. Бу вакытта син шундый шагыйрь образында шәмнәр арасында шәмнәр ялгыз дип җырлап йөргәнең алимин хәтерендә һаман. Шулай дөрес. Алтын барсың кайда? Ул чыгыш. Иде? Ул чыгышны хәтерлисеңме? Хәтерләйм. Дулкынлану хисләре. Дулкынлану булмады инде анда. Бит профессионал. Конечно. Мен бит университет культурада Венерганиевда укыдым. Так. Шулай. Бу елны дәгъва белдерәсеңме син? Әле тагын татар җырына кирергә исәп бармы хыял? Бар, конечно. Обязательно.
Мен сені ишеттім, Азали, сен номинант быйылны. Тодар жері фестивалінде. Айя. Шулай міне? Әйе. Бірінші тапқырышты. Узған елны бик матур сенің шығышы, гармоншы, абайма деген. Оның клибі, ничеклер чыгып бетердегі сол клипларыны. Ол шындай суық вақытларда біз аны түшірді. Қыш күні урамда. Қында, урамда. Йылмайып ерге керек бит әлі. Һәм бирге керек. Бейіп жылнат. Бейіп жырларға керек. Шондай көңілді болды. Сенің клибіңда түшкен егітлер, қызларлар сен аралашасың, онда егітлер бәнді бігерек? Егітлер біздің ведущилардан, алып барышылар да бар. Менің достарым да бар. Сайдаш. Био түркіме, егітлері, қызлары деп едік. Һәм... Бабай кем еді, бабай? Бабай бар. Шындай яраттылар бабайны. Көп машиналар да болды. Көрдің мі сен аны? Көрдім, тіке машиналар, қайын жиып бітірдіңіз. Бұйылны міне сенің клибің. Яңа жерде де яздырдым. Анда да клибында бит сенің гел театрал тілдерігіне. Алардың чек жиып бітірдің, алардан сөйлешу ауырды мүмкін сөйлешті аларды. Илдара ролен анда һәм Лития Халмитова. Һәм Фанис Зиганшин. Әмін алар білән кім сөйлешті? Алар артистлар білән ондағы. Кім сөйлешті? Өзің шалтыратып. Қазір битінде қышларда бұшқа сайрамы дейлер. Аларының актерларының, аңды актерларының сөйлешу бірді. Арзаңа түшмәгендір. Мен сұрамайым сұммысын. Ол... Мәселе жауап бересің бұл тұрда. Райна болып қалсын. Сер болып қалсын? Сер болып қалсын. Коммерция сері? Білмейм. Молодец, оңышты клип кеп шаққа. Құтлы метсені. Жыладың мы сен аны қарғанда? Титрендім. Міне алар шынатта өзекке өтірлі кетіп ойнадылар. Рахмат аларға. Рахмат сена ол клибің үшін. Сен, Роберт, уақыттан әсі әшләдің? Қойда? Қойда, әлі білемді аршысы бөлмесінде. Мен ме? Жауап пішірем. Мен қыздырдым бұрыш һәм помидор. Біздің егітлер, қызлар енді көштелер. Бірінші қойнар аштардан салатларға. Салатларға уақыты біз көп қалмады. Азали бик юқағына. Ешіріне бик үзіншеліктері өштегіне. Тура балам. Бұл нәрсе үшін салатның... Бұл бизеліш үшін ме, ашар үшін ме? Ашар үшін де бизеліштіріп. Үшін де бұл ашар ме? Сен бар өзің қадыр әнесің? Интернеттен ма, инстаграмнан ма? Я есе сен өтімдір үйреті әмі? Мені үйреті бір шеф-повар. Үйреті шеф-повар? Сен күзалына кетер, сені шеф-повар үйреті әмі? Орыс егіт бар, шеф-повар да. Кем аның есімі? Виталий. Виталий? Орыс егіті. Бар шынды достуың Виталий? Да. Бұғаш. Нәрсе үйретті мәселен? Бұл әйбірін ол мені үйретті. Қайшандар еме? Қайшандар да білейм да. Азалияны мен ешіткен едім бірсінде. Ендір зор бір бәйрәмді. Ендір танылған шеф-повар келіп үрдәк пішірге үйретті Месарға. Үрдәк, ханский. Ханский үрдәк, ханнарша үрдәк. Әнің нәрсесі білем айырлауы? Нәрсе мұны? Түп негізі, түп сірі нейде? Деп сұрасам бұла ма сені? Бұла анда шырнаслив. Қара жемеш. Қара жемеш. Соған. Груша. Өзі біздікілер екен, грушалары. Апельсинар. Аларны отырасың ба? Жоқ, біз аны тушит етеміз. Шылар білен бірге? Ай-ай. Сен жүрдім дейсің да, сен мұна мен көріп тұрам бек ұста тураған боласың. Нәтижесі енді біз аны бітбізден білірбіз. Сен әлі спорт әндамауғасың екен, болашақта футбол ойнағансың. Қазір футболға, спортқа уақытың қала ма сені? Жоқ. Жоқ. Бір екеқларға ратасың әлі? Екеқларға түр. Бала білен, іш, шулай. Футбол да ойнағаны жоқ. Аннан соң бетінде біз бәлек шағында, бәлек етуілен 15-14 яшта дуслар білен, туймазы дуслары енді, баш тұстанда. Біз палаткалар білен кетедірек пахотқа дейі. Шығадыр еді, ұрманға қой? Ұрманға да. Бұлыңға, елға бойына, балық тұтып? Балық тұтып біттін енді, ашарға өзі біз пішіріп. Қазір? Қазір уақыт жоқ, бүтінсі үйленділі, бүтінсі бала. Жылдарға керек. Керек, но пока бала бәләки,
Бала өскеш, бала. Алла берсе, тілек. Азалия. Тілек. Әйе. Инде менә безнең күп кенә алып чыгарсын бетмәсән егет тамашачыларыбызның кызыксынырга сорау. Азалияның йөрәген яулаучы егет табылган микән әле? Ай, сер булсын сер. Азалияның бәхетле күзләренә карап, көтүгә чыгарга була әлбәттә. Якын арада бәлки шундый яңалык булыр инде. Азалия Зиннәт кияүгә чыга. Әле тиз генә түгелме? Скидә түгел. Азалия Зиннәт кияүгә чыга фәнгә. Вышла замуж за науку диләр. Фәнгә чыктым әйе. Дуслар, инде менә күреп торасыз, салат хәзер әзер башлады. Салат өчен нәрсә шисе калды? Әйт, аңлатсын миңа. Миңа кирәк. Безнең вакытыбыз оливковый май. Әйе, зәйтүн майы. Зәйтүн майы. Һәм кирәк базилик соусы. Әйе, булачак. Һәм кирәк Нәрсә, брокколи. әйе. Аларны кулланасыңмы син барысын янында ризыклар Юк, кайсын юк. алачаксың? Син Син әйтеп чыкмый Миңа алыр. кирәк бер Лаписин, лаписин, бер Грейпфрут. Грейпфрут, грейпфрут һәм суган. Суган кирәк. Миңа кирәк салат. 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 Һәм кирәк Аларны ашаучы кеше. лимон Лимон. кирәк. Барысы да булачак. Инде дуслар, безнең инде тапшырубызның яраткан спонсоры, генераль спонсоры Кукмара металл заводы заводы ачык акционерлар җәмгыятенә без шиксез рәхмәтләребезне белгертәбез. Кукмара сәүдә маркасы вакыт белән сыналган савытсы бар. Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлеге заманча савыт сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм тагын сезгә бер киңәш, әлеге савыт сабаларны алганда таба буламы ул кәчтүрүл буламы? Карагыз, аның һәрберсенең астында шундый Кукмара дигән фирменный тамгасы бар. Бары тик сыйфатлы, шәп табалар гына алыгыз. Дуслар, тәмле көрәш тапшыру инде финалына якынлашты. Һәм финалда һәрвакыт ачыда дегустация ясаучы шеф-повар безнең янда. Марокко рестораны шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, сәлам. Сәлам Булат. Вилкалар сине сагына бетте. Давай Күреп бетме. торасың, бүген безнең итальян ризыклары бүген нинди матур. Бүген кыланып та караганыбыз Булат. Ай, Вахше. Сезгә бүген профессионал поварлар килмәгәндер бит. Шулай дип уйлыйм инде. Белиссимо булды бүген. Белиссимо. Белиссимо. Прекрасный дигән сүз. Әйе, белиссимо. Татарча тәмле дигән сүз, искиткеч дигән сүз. Кайсына башлыйсың, Илнур? Шушыннан башларбыз инде. Салат. Салатның исемен әйтеп бит аласыңмы Булат? Салатмы? Салат. Рим булсын. Рим салаты. Рим салаты. Рим салаты. Италия Алай башлый. икән алса. Балыклар да салганнар, Әйе, маринатлап. маринатлап. Балыкны маринатта тотты башта. Кыздырмадымы? Йо, монысы кыздырмады. Яры кызган. Татарча әйткәндә ши була инде бу. Ши балык. Ярар инде. Ашыгыз бит инде. Әйе, ашыйбыз инде. Сушы барларда да инде шулай. Әйе, ашыйбыз. Мен шуңа күрә сиңа ашап торам, үзем ашамыйм. Шулаймы? Әйе. Ярар, куып карый инде. Тырышты. Бик тырышты бу. Бу әйтмим әле. Әйтмә әле. Әйтмим. Кем икәнен? Аннары дөрес булмый. Әйе, дөрес. Бәяләр. Әйе. Ага. Бик җитдиләнде безнең Илнурның йөзе. Һәр вакытта башта ул елмаеп ашый белмәй. Икшедә үзенең рецепторлары белән башта. Салат тәмле. Лимон соус алганнар. Әйе. Май. Ә син аны яратасың? Мин аны яратам. Мин беләм. Әшкелтем, төшкелтем. Тәме бар. Бер төрле үзенчәлекле. Артык нәрсәләр юкмы? Бәяне тегесен куып карап бирин. Илнурның бер үзенең үзенчәлеге бар инде, ул ике ризыгында башта куып карый. Аннарына бәяне бирәбез. Бу аңлашыла ки, бу Бу салат бик гүзәл булган. бик диетик ризык. Менә кишеләрне юкка иттереп алып, мәсәлән, Кыланып та караганнар үзләре суда та. тотты. Аның бит технологиясе бар үзенең. Мәшәкатьле. Нинди сыр? Булат. Бу фитаксы. Ага, греческий. Әйе. Греция сыры. Грецияныкы. Брынза дип аталган. Әйе. Сүзе бар. Ярар, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Куып Менә карыйгыз. бар Грейпфрут. грейпфрут, әйе. Хәзер Бар монда барысын да куып ләписин. карабыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Уксусларда салган булды кебек. Лимонда, лимон суклар. бар. Барысы да бар. Икесе белән чагыштырганда. Икесе белән чагыштырганда бу салатка бизәлеше буенча матурак күренә. Шуңа күрә бу салатка беренче урын бирәбез. Өстенлек. Икенче урын. Монысы бизәлеше буенча гына тәме бер икесе бер чама. Бизәлеше буенча бу салат өлкәнрәк тора, өстәрәк. Өстәрәк тора. Ярар, менә кайнар ашлар монда. Паста, итальянча паста монда.
Италия ярларында йөз биргән балык. Сüleyman balığı. Süleyman balığı ikisinde Süleyman balıkları. Bu limonun şeklinde Bu indi yani limonun simenesi düşmesin için sıkkanını. Nәп менә шулай бу теге бик кыйммәтле, ягъни мәсәлән, Марокко рестораннарында гына шулай бирелә торган кебек инде. Я, Kaysına şap karayımsın? кайсын белесең? Давай токмаçtan tutun arkadaşlar. Totala tokmaç yeri de. Тукмаш юк, тукмаш түгел, паста. Pasta indi ye. Паста мәдәм шул тукмаш бит инде ул. Sırrın indi yiysin. Bulat. Сырымы? Parmezan tugul. Катыра. Пармезан булып җитмәде инде ул, ләкин балыгы да бар, ям балыгы кызган. Balığı kızgan. Помидорларын айрым кыздырды, бұрыштарын айрым кыздырды. Kılanıp karağına oysa. Помидорын кыздырды. Кишерін де айрым алып кыздырып, һәрберсен салып. Мен уйлап торам, әгәр дә моны Bulat. бик күп кешегә әзерләсәң, әйе. Rızık temne. Әйе. Nömne bu ilki rızıkını alsak. Bunda jigit kışıp pişirgen gibi aytalım. Ай, 100%. ай, молодец! Туралышına korasan, tak jigitlerse. Ulu itip, zor itip. Amınsı indi, yani xotin kız pişirgen. Дөрес, Dürüst mü? дөрес. Җигет. Yaraz. Qoğup qaragaç, ikisinde birge çalıştırgaç, beyasını biririz. Әйе. Менә Tırışkan ayberlerini kullanır indi. әйе, кулланып барып. Yaşaytırıp sıkarız, heybede balıkka. Мин алдан әйтүккә мин буларның берсендә кабып карамадым, белмим. Соус нинди? Шпинатный, что ли? Әйе, шпинатлы соус. Ayya. Шпинатлы süt üstü белән шпинатны кыздырды. Блин, 1 кило шпинат җибәрде бугай ман. Ну bu indi fitness rızıklara yakınlaşkan. Çünkü şpinat, hayri. balık, Yeri fitness кайы. limonu da jörlemegen, Yeri. bazilik ile bizelip koyganlar. Ayya. Bu ne restoran çabılan bu? Бу на ресторанчы. Моның артык та түгел, ким дә түгел ресторанчы. Тәмле көрәш ресторанында бүген Италия ризыклары. Нәрсе дип әйтсәң дәген bu katnaşıcıға barыбер üstөнрәк Беренче урын. бәяне бирәбез. Беренче урын. Чөнки тәме буенча X-тә бер чама. Но теге Ялеш. ризыкның бизәлеше бик матур, бик гүзәл. Илнур Әхмәт. Илнур Әхмәт монда инде барысына Бу катнашчы бик каты тырышкан. торган егет кеше өчен яхшы. Егет кеше өчен бик тә яхшы. Сөт өстеләрен жәлләмәгән, соусы да әйбәт кенә, тукмачы әзрәк артык пешергән. Шуңа күрә Зарак тотканмы? Әйе. Тырышты инде уларны тизген алырга. Чөнки бу Италия ризыгы, алар инде al dente дип әйтә. Шүт кенә пешертмәгән булырга тиеш тукмачы. Тизген атыклар алдылар. Әйе. Илнур бик зур рәхмәт. Беренчедән килгәнең өчен, вакыт табып, бәяңне биргәнең өчен. Чакырыгыз. Әйе, без Дагы киләбез. Алты келесі тапшырылда шақырыбыз. Инде дуслар естер шерем. Бүгін біздің білгішіміз Марокко рестораны шеф-повары Илнур Гимаев. Илнур, зур рәхмәт. Сау тұрдылар. Бүгінгі сенің білән, мен де қазір конкурсанттарға, аларға, мәселе қатнашушыларға сенің сөздеріні, тілектеріні ирештермен. Ярас. Саулашабыз бүгінгі. Сау тұрдылар. Күтәбіз Азалия һәм дә Роберт. Роберт, Азалия үзләренең инде хәзер пешергән ризыкларына нәтиҗәне көтә минемчә. Шулай бит? Шулай. Шеф-повар китте, үзенең теләкләрен әйтте. Беренчедән, бизәлеш яклап бик матур ди. Ну, бигрәк тә син якка инде күбрәк комплиментлар яуды. Монда да. Ул инде әйтеп куйды. Монда егет кеше әзерләгәндер дип әйтәм. Нигә алай? Кисәкләре өррәк ди һәм бераз гына эстетика әз генә җитеп җитми, ләкин мондый ризыклар әзерләү өчен инде егет молодец. Кап карады синең салатны, артык бер нәрсә дә юк. Лимон салган, ул лимонны ярата торган безнең шеф-повар. Барысы урында, барысы тәртип. Бишле сүз дә юк. Рахмат. Синекен бизәлеш буенча инде. Монда бер-берсенә алар бер тәңгәлрәк ди салатлар, ләкин бизәлеш бик матур, әзерләнү, бик эстетика. Беренче урын салатка монда. Монда ул ала беренче урын булса да, бераз гына алга китешәме? Роберт, бер кайфыңны гына бетерә күрмә. Икенче ризыклар буенча бик тәмле, ышатты. Артык та кимдә түгел, бераз гына макаронны менә суга саласың, кайнар суга. Бу пастаны. Al dente булырга тиеш итальяннарда. Узаграк. Топтам инде. Кайнап та чыкты алдыңда. Аңа Бераз катырак булырга тиеш. Артыграк тоткан. Шунсы. Барысы да үз урынында, кисәкләре генә эрерәк, ләкин бик ошатты. Монда инде күренеп тора. Бу фитнес ризык. Мәткәреп кую, лимонын сыкты, куып карады. Бернинди бәйләнерлек урында юк иде монда. Шуңа күрә инде бүгін лидер һәм җиңүче Азалия Зиннәт. Азалия, без сине якайлы калынрагын, зуррагын сиңа тапшырыйк. Безнең тапшырыбызның яраткан генераль спонсоры булган
Күкмара металл савыт собасы ашак сәнә җәмгыятеннән. Әлеге бүләк синеке рәхәтләнеп пешер. Италия ризыгы буламы ул синең Кытайныкымы, Япония, Американыкымы? Иң мөһиме татар ризыкларында онытып бетермә. Сөйләштекме? Бик зур рәхмәт тәмле ризыкларым белән. Сөендер якыннарыңны, Роберт синдә. Яңадан бар менә. Әлбәттә. Бүген Рәхмәт дуслар. Икегезгә дә бүләкләр бар. Роберт, син чын күңелдән котлыйм. Бу синең шулай ук җиңү. Рәхмәт. Кайфын төшермә. Юк, инде юк. Бүләкләр бар. Үзегезгә зур рәхмәт килгәнегез өчен, зур рәхмәт тамашачыларыбызга. Караганнар өчен, безгә дә рәхмәт бар. Сезгә зур рәхмәт. Гәз рәхмәт Булат абый. Сау чалдырыгыз. Алла бирсә. Ярар, сеңлекәш, сеңлекәш. Бәле чакырыбыз. Тапшырыбызга да бүгенгә Күрешербез. тәмле көрәш. Тамам. Зур рәхмәт. Сау булыгыз. Сау булun.